İpteşler selam, men Ayvaz Sadırov. Kişe video rövüşünde kuygan fikirlerim bilen küpleriniz kilişti. Hatta kayırlarınız üst sahifelerine de kuygan idi. İhtibarınız için zor rahmet. Şu günden özüm atnanı ide ozdırganlıktan video blog formatında fikirlerim bilen ortaklaşırga kirek degen kararga kildim. Alar әлеге vaziyet turundagına barmaz. Türlü temalara kagılışlı fikirlerimni men küpten barlap kilgen idim indi. Hazır bunun için en kolay vakit dip sanayım. Menim de biraz vakitim barlıkka kildi. Әлеге videolarını karar için siznekide. Kişege temаны devam etip şunu gına aytып bitiresim kile. Şu arada meni iki kategoriyadagi kishilar naq g'ajabga saldı. Birinchilari koronavirus turunda ozmi ko'pmi jiddiy yangiliklar chiqa boshlauga kibitga shobib, tseytnerlab qora buday sotib oluvchilar. Menga qolsa, o'z-o'zingni saqlov instinkti bilan birga munda to'g'ridan-to'g'ri egoizm ham qolganlarga qarata betaraflik jayilib yota. Tüpten o'ylab qarasang, kibit kishtalarindagi so'nggi tovarni olib bitirib ketdi. Ул миңа гына жетсин, калганнарга калмаса да була, мин һәм минем гаиләгенә исән калсын дигән кебек килеп чыга. Менә миңа дигән ике капчык гречка, калганнарда минем эшем юк. Гафу итегез, бу әле ахмаклык та бит. Беренчедән нәкъ та шундыйлар аркасында товарга спрос барлыгын күреп, кибет тотучылар аңа бәяне күтәрә. Икенчедән, без капиталистик илдә яшәгәнне онытмыйк, бүген бетсә, иртәгә үк аны кайтаралар. Һәм бәясен арттырып. Ярыйла кара будай. Бәдрәф кагазын капчыклап ташыды халык өенә. Әйтегез әле миңа, бәдрәф кагазыннан башка кемнең үлгәне бар? Бәдрәф кагазыннан кеше тормышының мөһим эшчәнлегенә нинди кагылышы бар? Бер дә булмаса, иске гәҗитләрдән күп нәрсә юк өйләрдә. Икенче категория кешеләр көн сайын һәр утюктан өйдә утырыгыз дип тукып торуларына карамастан, рәхәтләнеп, урамга, кеше күп җыелган җирләргә чыгып, йөрүчеләр, ял итүчеләр. Моны күрер өчен хәтта өйдән дә чыгарга кирәкми. Instagramны ачасың да кемнең кайда йөргәнен күрәсең. Үзегезне жәлләмәсәгез, сезнең белән бергә туручы әтиәниләрегезне, дәүәти-дәвәниләрегезне жәлләгез. Чөнки коронавирус нәкъ та олы кешеләргә зур куркыныч икәнлеген барыбыз да яхшы белә. Тагы бер кат кабатлыйм, мөмкин булган кадәр өйдә утырыгыз. Әгәр дә саф һава суларга чыгасыгыз килсә, кич белән, кеше аз булган вакытта, кеше аз йөргән җиргә чыгыгыз. Kitaplar okuyunuz, filmler karagız. Bundan aldığım postumda men nәкъ тә шушы ялларда карарга мөмкин булган filmler тизмәсен куйган идем, кирип карагыз. Фикерләшүнең шушындый форматы сезгә ошый икән, әлеге видео астында лайк куегыз, комментарийлар языгыз, дусларыгызга җибәрегез. Тиздән очрашырбыз.